Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмаин. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәне яулаганнан соң Мәккәдә 19 көн чамасы кала бирә. Мәккәне яулау бик кисәк була. Күп кешеләр аны көтмәделәр һәм инде гарәп кабиләләренең күбесе бу хәл белән килеште. Ләкин Хавазин дигән кабиләләр, Сакиф дигән кабиләләр, Җәһм дигән кабиләләр, алар мөселманнарга буйсынырга үзләрен артык көчле дип саный торган булалар. Һәм инде Мәлик дигән кешене җитәкче итеп куеп, алар мөселманнарга каршы сугышырга карар кабул итәләр. Аутас дигән җирлектә, бу инде Таиф шәһәреннән 80 километр, 80 чакрым кырыйдарак була торган җирлек була. Аутас дигән җиргә бөтен малларын, бөтен балаларын, хатыннарын алып инде юнәләләр шушы җиргә мөселманнарга каршы сугышырга дип. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә бу хәлләр инде килеп ирешә һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вә сәлләм моңарчы мөселманнар күрмәгән 12 меңлек гаскәр белән инде чыгып китә дошман белән очрашыр өчен. Шушы вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вә сәлләм белән юлда берничә вакыйга була. Һәм яңа гына ислам динен кабул иткән кешеләр кайсы берсе әйтә, бүген безнең саныбыз күп ди, безне бүген берәү дә җиңә алмас ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бу сүзләр бик нык тәэсир итә, чөнки моңа кадәр дә мөселманнар бер вакытта да сан белән җиңмәделәр. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән генә җиңделәр. Һәм менә шы тәвәккәл кылуның да инде бер төре дөрес итеп тәвәккәл кылырга кирәк. Үзеңнең көчеңә, байлыгыңа, мөмкинлегеңә түгел, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга кирәк. Аннан соң тагын бер шушындый бер вакыйга була. Бер җирлеккә җиткәч, бу инде яңа гына ислам динен кабул иткән кешеләр турында сүз бара бит инде. Мөшрикләр бер агачка бәрәкәт алыр өчен коралларын элә торган булалар. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәләмнән яңа ислам динен кабул иткән кешеләр сорыйлар: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәләм, безгә дә ди шушындый берәр агач ясасаң иде ди, исламда да ди." Менә моңа ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәләмнең ачуы бик нык килә һәм инде ул әйтә, сез ди Муса алейхиссәламгә кавымы әйткән кебек әйтәсез ди. Алар да әйттеләр Мусага ди, син дә безгә тагын берәр иләх ясасаң иде дип әйттеләр ди. Аллаһ белән ант итәм ди, сез ди башка кабиләләр барган һәрбер эздән барырсыз ди һәм хәтта алар берәр нинди өнгә кереп китсәләр, сез дә аларның артыннан кереп китерсез ди. Ягъни алны артны карамыйча, фикерләмичә, мөселманнарда була торган менә шундый чир, ул башка кавемнәрне кабатлау. Башка кавемнәр ничек үз-үзләрен тоталар, теләсә нинди халәттә дип әйтик, мөселманнар да шушы әйберләрне кабатлый башладылар. Менә бу инде мөселманнарның бер җитешсезлеге булып тора. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм гаскәрен алып бара һәм шушы Аутас дигән җирдә дошман гаскәре тау араларына кереп кача, мөселманнарны чолгап алалар һәм инде мөселманнар килеп керү белән аларга сөңгеләр, уклар яудыра башлыйлар. Бу вакытта инде мөселманнар югалып калалар һәм кайсы берсе инде артка борылып чаба башлый. Яңа гына ислам динен кабул итүчеләр кайсы берсе әйтә, менә ди, сихер бетте ди. Моңа хәтле я, имеш, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм сихер аркылы инде шушылай итеп җиңүләр яулады. Менә сихер бетте дип әйтә. Кайсы берсе әйтә, болар хәзер ди диңгезгә хәтле туктамаслар инде чабуларыннан ди. Инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләм кырында бик аз гына кеше кала. Яңа гына ислам динен кабул иткән Абу Суфьян ибн Харис аның инде качырының шушы йөгәннәрен тотып тора ди. Абыйсы Әл-Габбас шушы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне туктатып тора. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Мин ди Мухаммад Аллаһ Тәгаләнең илчесе, бернинди ялган юк бу эштә ди." Һәм инде ул алга таба ыргыла. Һәм инде Габбаска әйтә, ә Габбасның абыйсы Габбасның тавышы бик каты була. Игълан ит ди. Һәм Габбас кычкырып җибәрә: Кайда сез, ди, агач астында ант бирүчеләр, ди. Ягъни Худайбия килешүе алдыннан бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мөселманнар 1400 мөселман бит бәйгать бирә һәм Аллаһ Тәгалә ул бәйгатьтән риза була. Менә шушы кешеләр кайда сез ди. Һәм шушы сүзләр инде барып ирешә Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән сәхабәләргә, сәхабәләр ди киредән борылалар һәм инде бозаулар үзләренең сыер аналары кырына кайткан кебек ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына юнәләләр ди. Кайсы берсенең инде дөясе туктап кала ди. Ул инде дөясе артык әкрен хәрәкәтләнгән кебек була ди һәм дөясеннән сикереп төшеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә инде җияү генә йөгерә ди. Шушыннан соң инде чынлап та ныклап сугыш башланып китә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дога кыла: "Әй Аллаһ, үзеңнең ярдәмеңне җибәрсәң иде", ди. Мөселманнар Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән шушы дошман дошманлашкан кабиләләрне җиңәләр. Алар төрлесе төрле якка качышалар һәм инде иң күп җыелганы Таиф шәһәренә кереп кача дип әйтәләр. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде 40 көн тирәсе камап тора дип әйтәләр. Һәм бу сугыштан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик күп ганимәт малы җиңеп ала. Мисал өчен, анда 40 мең генә сарык була, була дип әйтәләр, 24 мең дөя, бөтен дошманның бөтен әйбере мөселманнарның кулына төшә. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән шушы Сакиф кабиләсе өчен кемдер инде бәддога кылырга дип инде мөрәҗәгать итә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кыла: "Әй Раббым, ди, шушыларны туры юлга күндерсәң иде", дип. Чынлап та Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең догалары кабул була һәм инде кешеләр шушы дошманлашып әле генә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә каршы көрәшкән кешеләр инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән ислам динен кабул итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына әйләнеп кайталар. Аннан соң бер җирлеккә җиткәч, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм малларны бүлә башлый. Шушы ганимәт малын. Күңелләренә өлфәт салыр өчен, ягъни менә шундый төркем дә бар, Тәүбә сүрәсендә әйтелә бит инде, садакалар шуларга да бирелә дип. Ягъни исламга яңа килгән кешеләргә садака, зәкят бирү Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында кулланыла торган бер гадәт була. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм яңа гына ислам динен кабул иткән, әле исламда зур бер эше дә булмаган кешеләргә бик мулдан инде маллар өләшә. Һәм Сафван ибн Умәйя Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Бәдр сугышыннан соң инде үтерергә ниятләгән, шуның өчен инде Гумәйр ибн Ваһбны яллап җибәргән кеше, ул бик бай кеше була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм янында бөтен үзәнне җыеп инде каплап торган ди маллар була. Сафван ибн Умайя кызыгып карый шуңа. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әллә син шуларга кызыгасыңмы?" ди. Тегесе: "Кем кызыкмый соң аңа?" ди. "Синеке булсын", ди. Һәм менә шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы эше Сафванга шул хәтле тәэсир итә. Аңа Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакыт биргән була ислам динен кабул итер өчен. Һәм инде ул тизрәк ди үзенең гаиләсенә, кабиләсенә кайтып әйтте ди: "Әй кабиләм, ди, ислам динен кабул итегез, чөнки Мөхәммәд мәңге ярлы, ягъни ярлылыкка төшмәс кеше кебек ди, малларны өләшә", ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Сафван ибн Умәйя үзе дә киләчәктә ди бик нык юмарт мөселманга әйләнеп китә ди. Менә шул инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мисалы була. Һәм менә шушы мал бүленеше бик кызык була. Чынлап та бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хикмәте. Электән ислам динен кабул иткән кешеләргә бөтенләй эләкми дисәк тә дөрес булыр. Бөтен бүләкне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм яңа ислам динен кабул итүчеләргә таратып бетерә. Һәм инде ансарларның ничектер инде күңелләре төшеп китә. Бер ансар килеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә: "Менә ди, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм, менә шушында шулай дип әйтәләр", ди. Ә син нәрсә әйтерсең соң, ди. Мин дә шуларның берсе бит инде, ди. Шушыннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бөтенесен бер җиргә җыя һәм инде алар белән сөйләшә. Сез, ди, карагыз, ди, менә шул кешеләр, ди, мал белән, ди, мал эләкте аларга, алар мал белән калалар, мал белән кайтып китәләр, ди. Ә сезнең кырда, ди, Аллаһ һәм аның илчесе кала, ди. Һәм менә шушы сүзләр инде бөтенесенә бик нык тәэсир итә, аларның инде күңелләре тула һәм инде безнең сайлаганыбыз, безгә калган өлешебез иң хәерлесе дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм алар янында калганы өчен бик нык сөенә. Чөнки иң башта инде Мәккәне яулагач та Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аларда калыр дип, Мәккә, Мәккәдә үзенең шәһәрендә калыр дип уйлаган булалар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде әйткән була, әгәр дә бөтен кешеләр бер юл белән китсә һәм ансарлар икенче юл белән китсә, мин ансарлар белән китер идем, ди. Менә бу инде аларга Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән шундый бер өстенлек. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр насыйп әйләсен.